Ғазиз тауышлар, Қазан отлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Бүген игътибарыгызга язучы Зәки Зайнуллин әсәре буенча эшләнгән «Майор Гаврилов» дигән моноспектакль тәкъдим итәбез. Документаль әсәр батыр милләттәшебез, чыгышы белән Питрәч районы Әлбәдән авылыннан булган Советлар Союзы герое Петр Михайлович Гаврилов биографиясендәге аяныч фактларга нигезләнеп язылган. Аны Россиянең халык артисты Әсәр Шакиров башкара. Бір 1941 елның март башында 10 айлык курсларын тамамлап, майор Гаврилов Белоруссия хәрби округына полк командиры итеп билгеләнде. Округка китәр алдыннан үзе кебек майор Нигъмәтуллин дигән татар егете белән Антоновны ресторанга кунакка чакырды. Антонов ялнырып тормады, риза булды. Бер генә шарт куйды: цивильны, гражданский киемдә булыгыз егетләр. Ресторанда 2 сәгать чамасы утырып, ишесенә 5 йолдызлы бер шешә армян коньяк içтеләр. Ашап ишеп, азрак бер-берсен мактап, тостлар күтәрделәр. Иң матур тосны Гарифулла Нигъмәтуллин әйтте. Мин бу тосны үзебезнең татар халкы өчен тәкъдим итәм. Безнең халык кебек эшчән, тәвәккәл, акыллы һәм киң күңелле тагын берәр халык бар микән бу дөньяда? Юктыр дип уйлыйм мин. Әйдәгез егетләр, үзебез өчен, татарлар өчен. Рестораннан чыктылар. Антонов такси чакырды. Урамда такси килгәнен көтеп тордылар. Антонов тирә-якны сагайып кына күзәтте дә: "Быел җәй Германия белән безнең арада сугыш башланачак. Исән калырга тырышыгыз, егетләр." Ана, таксида килә. Башта мин сезне затып куйым, аннан кайтып китәрмен. Бір 1941 елның 21 июні иде. Дивизия парткомиссиясында коммунист, майор, полк командиры Гаврилов Петр Михайловичның персональный эше тикшерелә. Армия комиссары үзенең ялкынлы чыгышында: "Минем Гавриловны коммунист диясем дә килми. Ул инде партиядан чыгарылып бетмәсә дә коммунист түгел. Ничек дип, чак кына уйлап карагыз. Германия белән СССР арасында тынычлык договоры төзелсә дә, мин фашистларга ышанмыйм. Шик буенда Германия үзенең гаскәрләрен арттыра һәм ул безнең илгә басып керәчәк ди. Наданлык, сәяси сукырлык бу. Иптәш Сталинга, иптәш Молотовка, коммунистлар партиясенә ышанмау. Biz Германия белән союзник булып, бөтен җир шарында социализм урнаштырачакбыз. Без Советлар Союзында социализм төзибез. Ә Милли социалистик партия иптәш Гитлер җитәкчелегендә социализмны Германиядә төзи. Ике бик илнең даһие Сталин белән иптәш Гитлерның дуслыгына ышанмаган, алдалап коммунист булган Гавриловка безнең данлыклы коммунистлар партиясендә урын юк. Дивизия комиссары, тавышка куй. Дивизия комиссары урыннан тора.
сөйлей башлый, ләкин тауышы калтырый. Барыгыз да Гавриловның дивизия конференциясындагы чыгышын беләсез. Ул Германия белән төзелгән договорны шик астына алды. Аңа партияның шанычы бетте. Армия командующының, комиссарының буйрыгы белән ул полк белән командалык итүдән азат ителде. Гаврилов безнең партияның аркасына хәнҗәр кадап, аны куркакларча сатты. Мондый сатлык җанның безнең данлыклы Ленин партиясына кирәге юк. Шунлыктан кемдә кем Гаврилов коммунистлар партиясе сафыннан чыгарылырга тиеш ди. Кулларыгызны күтәрегез. Комиссар үзе беренче булып кулын күтәрде. Төшерегез. Кемнәр каршы? Никодимов? Син каршымы? 40 нузган старшина аяк өсте басты. Әйе, мин каршы. Петр Михайлович иң яхшы, белемле, акыллы командирларның берсе. Мин аны гражданнар сугышыннан бирле беләм. 20-нең җәендә Деникинга каршы бергә сугыштык. Сез ялгышасыз, аны партиядан чыгарып. Иптәш старшина, сезгә бит бу сүзләрегез өчен җавап бирергә туры килер. Старшина бик тәвәккәл иде ахрысы. Туры килмәс. Границаның теге ягы тулы немец танклары. Бүген иртәгә сугыш башланачак. Сездә инде минем кайгы булмаячак. Китте, Никодимов, утыр урыныңа. Битарафлар бармы? Берәү, икәү, өчәү. Гаврилов, партия билетыгызны менә монда. Өстәлгә китереп салыгыз. Майор Гаврилов урыннан торып басты. Миндә сез тапшырган партбилет юк. Армия политияләре сезнең ялган карарны расласа, мин әле анда да партбилетымны бирмәячәкмен. Старшина дөрес әйтте. Бүген иртәгә сугыш башланырга тора. Ә сез сугыша торган майорны партиядан чыгарга маташасыз. Баш юк сездә. Хушыгыз. Гаврилов чыгу ягына юнәлде. Ябыгыз ишекне, чыгармагыз Гавриловны. Партбилетын өстәлгә салсын. Тик ишек ябырга кузгалучы берәү дә табылмады. Фатирына кайткач, Гаврилов өстендәге парад мундирын салып, урындык аркасына элде. Хатынның борчулы күз карашын күрмәскә салынып, тыныч кына: "Катя, бик сусатты. Чәй әзерләрсең." Иртәнге сәгать 4-тә снарядлар шартлаганнан Гаврилов сикереп торды. Ярым шәрә хатыны урын өстендә калтыранып утыра һәм бертуктаусыз чукна иде. Гаврилов тиз генә полевая формасын киде дә хатынын 10 яшьлек улын үбеп штаб ягына чыгып йөгерде. Кичә дивизия комиссар алырга булышкан партбилеты урындык аркасына ингән парад мундирының ичке түш кисәсендә торып калды. Һәм ул партбилет 1941 елның 22 июнендә фатир белән бергә янып көлгә әйләнде. Комиссарлар партбилетны тартып алып, Гавриловны коммунистлар партиясеннән куып чыгара алмадылар. Мен 1945 елның май урталарында генерал штаб начальнигы
Генерал Антоновның үстеліндегі телефон шалтырый. Антонов трубканы ала. Тыңлайым. Ғафу өтінем, иптеш генерал. Сізні генштаб дежурный врачи. Тыңлайым сізні. Мына мында гражданский киімдегі бір кіші өзі турында сізге доложить түмін өтіне. Фамилиясы Гаврилов. Ол өзін майор дей. Гаврилов? Майор? Так точно. Сұрақ залі. Петр Михайлович ма? Мен сұрадым енді, Петр Михайлович. Мына нәрсе иптеш. Сивцов. Сіз ол майорны қазір өк менің кабинет қалып мінегіз. Слушаюсь. Бірнеше минут өтуге Антонов үстел артынан шығып: «О, Петр Михайлович, исән сау екенсің. Неше еллар өтті. Шатмын сені көрге. Қай әлі, құшақлайым әлі өзіңні. Эх, сен, татар егеті». Гавриловның дулқынанудан yüzü қызарып шыққан. Һәм ол тамағына отырған түйірін ете алмайды. Ішке сөйлей башлады. Әллә қаушадың? Я сөйле. Нешегірек әйтірге екен деп ойлайым. Сен ойлап тұрма. Әйт көңіліңдегіні. Мен бит Алексей Иннокентьевич 4 ел немісті әсерлікте болған кіші. Антонов ғажапланып Гавриловқа қарап алды. Өз түрден, Петр Михайлович. Отыр енді, Зинахар. Петр Михайлович, отыр. Тартынма, оңайсызланма да. Сен отырмағаш, меңа да оңайсыз бит. Сөйле, Петр Михайлович. Нәрсе сөйлейм. Білесің бит енді. Мен Фрунзе академиясында 1 ел оқығаш, Белоруссияға полк командир етіп белгілендім. Соғышны Брест крепостында қарсы алдым. Шуннан, кетті соғыш, кетті қырылыш. Күнні түннен айырған жоқ. Екі келгеннен гіне тәулік өткенін сезесің. Тер-аяқ қараңғы, қияш та жоқ, таң атуда. Соғыш та өтіріш. Еш ойламаған едім. Крепост ішінде де партизан соғышы алып бар бұла екен деп. Неше күн соғыштығыз? Мен жиған халық 200 кішіден артық еді. Бұл бірінші күнлерді. Енді 27-ші үйінде 4-әуіне қалдық. Қалғанлар соғышып әлек болдылар. Аннан 27-ші үйіннен соң нәрсе болды? Нәрсе болсын? Иптешлер әлек болдылар. Менің соңғырын жер астындағы лекі ат конюшнысында болды. Тақта, ағаш кесектері, брезент кесектері жиыштырып,
Kuş kıvık nerse yasadım. Üstüne at dirisiydim. Şunda kırıp başıp yatam. Шығып бір-екі nevesini өтірем de. Tağın kırıp yatam tegi at dizegi bilen kumulgan kuşka. Atlarga degen sulu var. Şunu aşayım. İş gite başladı. Anamını joyup, kuş içinde yatkanda ыңғырашқамын ақырысы. Ертең көзімді ашсам, носилкада ятам. Құрал yok. Yanımda iki неміс солдаты басып тұра. İkisi de автомат тұтқан. Бірісі бұрылып ақыра, оффынды. Соңымнан концлагерда білдім. Менің көзіні ашқанын айта екен. Шол міне. Сен әсерлікке түшкенде қайсы числайды? Түгел білмеймін енді. Тек июльнің 30-ы ма, 31-і ме екен? Ай азағы едінде. Антонов шан өтмеді. Июль түгел. Июндер, Петр Михайлович. Июль айы. Чөнки мен 40 күнге якын сугыштым ул фашистлар белән. Шуннанмы? Әйе. Бреста больница кебек нәрсәгә салып дәваладылар мине. Бер атна узгач, мине күрергә 3 зур генераллары килгән. Берсен бек зур фон Бок дигән генерал диделәр. Нәрсә карыйлар инде? Подвалларда айдан артык сугышкан батыр кешене карарга килгәннәр янәсе. Миңа шулай дип аңлаттылар. Аболициядан соң кая алып киттеләр? Германияга, концлагерга. Сез әсирләргә бу сугышта иң авыр язмыш төште. Әйдә без синең белән, Петр Михайлович, булай идек. Шушы 2-3 көн эчендә мин сине Кызыл армиягә кире кайтарып, хәрби хезмәткә урнаштырырга тырышып карармын. Тик син үзеңнең татар икәнлегеңне бүген бу көннәрдә бик афишер итмә. Ни өчен? Сәбәпләр бар. Хәзер яз. Менә сиңа кагаз, авторучка һәм кара. Син инде язу сүзүне онытып барасыңдыр. Истәлекләрне язырга кушасыңмы? Германиядә, сортировочный комиссиядә атна буе яздым. Нәтиҗәсе нинди? Шанмадылар. Бреста шундый сугышлар барганын белмиләр дә. 3 көннән Гаврилов тагын Антонов кабинетында утыра иде. Алексей Иннокентьевичның вакыты бик аз. Шуңа ул сүзен кыска тотты. Бер кагаз сузды. Нәҗүше адрес белән район военкоматына бар. Анда сиңа майор дәрәҗәсен күрсәтеп, офицер таныклыгы бирерләр. Военком сиңа майор мундиры табар. Фотога төшеп, аңарга китереп бир. Таныклык сиңа иртәгә әзер булыр. Әгәр фотосын бүген тапшырсаң. Монысы бер. Икенчесе, менә шушы адрес белән НКВД управлениесенә барырсың. Сиңа анда Сибирдәге концлагерь начальнигы урынбасары итеп билгеләнгән назначение бирерләр. Үстән бик каты күрсәтмә бар. Немец тоткынлыгыннан кайткан офицерларны, генералларны кире Кызыл армия сафларына алмаска. Мин сине НКВД карамагына хезмәттәргә махсус җибәрәм. Анда таныш егетләрем бар минем. Татарлардан. НКВД җитәкчелек иткән Тайшет концлагерыннан синең кебекне эзләмәсләр. Сорамыйм да, гафу ит. Гаиләң ничек? Хатында 10 яшьлек улым да сугыш башлангач юкка чыктылар. Эзли башлыйм инде хәзер. Ярар, эзлә. Таба алмасаң, мин ярдәм итеп карармын. Өстәленнән үрелеп, гәҗиткә төрелгән төргәкне алды. Сиңа акча монда.
Бик күп булмаса да, ай ярым, 2 айга җитәр. Гавриловның әнисенә язган соңгы хаты 1941 елның май айында килгән. Шуннан соң хат хәбәрдә улы турында бер генә имеш-мимеш тә ишетелми. Әнисе берничә тапкыр военкоматка ярдәм сорап мөрәҗәгать итеп карый. Тик нәтиҗәсе булмый. Еллар үткән саен ана улының исән-сау кайтуын зур өмет белән көтә. Сүз ара сүз чыгып, күрше тирә яисә туган тумача, юктыр инде Петя. Шушы кадәр гарасатта чик буенда кеше исән каламысың инде дип ялыш ычкындырсалар, әнисе сүзне кырт кисә. Юкмы сөйләмәгез. Минем улымны үтерә торган пуля немистәле кыйлмаган, бомбасы ясалмаган. Минем Петям туганда ук ак күлмәк киеп туган иде. Шуңа күрә ул сугышта үлмәячәк. 1944 елның җәендә ул авылдашларына булай дип сөйли. Караватта йоклап ятам, урамда тып-тын икән дим. Тик качак сандугач кына сүтелдәп куя. Шул чак кемдер күнитекләр белән дип-дип басып, урам яктан килде дә бармак ише белән генә тәрәзәгә шакый. Кем ул анда дип сорыйм. Әни, бу мин дип Петя. Мине үлгән дисәләр ышанма. Мин тире, исән мин әни. Кайта ул. Кайта сугыш беткәч, менә күресез. Кайта ул минем улым, кайта. Мен 1941 елның 14 декабрендә Әлбәдән авылына Сибирдән Тайшит шәһәреннән хат килеп төшә. Ичендә кичкенә генә кагаз. Хат авыл совет исеменә язылган. Минем абыем, әнием исәнме? Исән булса, хатымны башта туганнарга бирегез. Алар минем турда әнигә әйтерләр. Ә инде әнием исән булмаса, миңа хәбәр итегез дигән. 1947 елның октябрь уртасында Сибирдәге Тайшит каласы читендә урнашкан япон әсирләре яшәгән концлагерь начальнигы үзенең урынбасары майор Гавриловны чакыртып алды. Аны алып кайтырга үзенең шоферын махсус җибәрде. Тайшит урамнарын узганда Гаврилов шофердан татарча сорады. Фәрит, нигә чакыра икән? Син белмисеңме? Белмим бит, Гаврилов абый. Шулай да мин кергәндә кабинетында зәңгәр түбәле фраж кигән бер подполковник утыра иде. Кабинетка кергәч, Гаврилов үзенең начальнигына доклад ясады. Иптәш концлагерь начальнигы, майор Гаврилов сезнең буйрык буенча килде. Өстәл кырында утырган подполковник телгә килде. Син, майор, үзеңнең начальникка мөрәҗәгать итәргә нигә миннән рөхсәт сорамыйсың, а? Мин сезне белмим. Сез подполковник, минем өчен начальник түгел, а старший гына. Монсы Кызыл армия уставы буенча. Ну, хәзер карарбыз, кем старший, кем начальник икәнне. Кабинет хуҗасына борылды. Син бар, бер сәгать йөреп кер. Мин бу майорга бераз Кызыл армия уставын өйрәтим әле. Майор торып чыгып китте. Ну, иптәш майор, әйдәгез, әңгәмә кырыйк. Мин сорыйм, сез җавап бирәсез минем сорауларга. Миңа сораулар бирергә кем булдыгыз әле сез? Ни өчен мин сез биргән сорауларга җавап бирергә тиеш? Сез, майор, минем кем икәнне чамаламаска әллә дуракмы? Сезгә миннән нәрсә кирәк? Сорау бирер алдыннан миңа документыгызны күрсәтегез. Югыйсә мин сезнең белән сөйләшеп тә тормыйм. Чыгам да китәм. Полковник
Кызыл катыркалы кичкенә таныклык чыгарып, Гавриловка күрсәтте. Мин сезнең таныклыкны укып, сезнең кем икәнегезне белмичә, барыбер сезнең белән сөйләшмәячәкмен. Полковник урыннан торып, зәңгәр фуражкасына үрелде. Мин сезне хәзер алып китәм. Мин алып китәргә сезнең документыгыз юк. Мин хәзер НКВДдан наряд чакырам. Мин 4 елга якын фашист концлагерларын үтеп, күп михнәт күргән ир кеше. Үлемнең күзенә туры карадым мин. Син илен саткан. Алай булса, Сталин малайы Яков та илен саткан булып чыгамы? Полковник фуражкасын өстәлгә куеп, сүзсез генә таныклыгын чыгарып, Гавриловка сузды. Гаврилов ачып укыды. Галимуллин, сез татармыни? Татарин? Ну и что? Ничего. Сезгә бер генә сорау. Нинди? 1945 елның язында Кызыл армиядә хезмәт итәргә калырга сезгә кем ярдәм итте? 1945 елның язында да, җәендә дә Кызыл армиядә калырга миңа беркем дә ярдәм итмәде. Мине Кызыл армиядә калырга үтенделәр. Кемнәр? Сортировочный комиссияда, Германиядә ук. Шунлыктан мине Союзга кайта торган әсирләр утырган эшелон начальнигы дип билгеләделәр. Алдыйсыз. Мин алдамыйм, булганны сөйлим. Сортировочный комиссия документларын карагыз. Тик сез мин сөйләгәнне аңлый торган кеше түгел. Ни өчен шулай дисез? Чөнки сез бер көндә фронтта булмагансыз. Сугыш күрмәгәнсез. Сезнең әйткәннәр дөрес. Мин сугышта булмадым. Тик партия кушу буенча мин фронттан да җаваплырак җирдә эшләдем. Сез безгә Кызыл армиядә калырга кем ярдәм иткәнне әйтеп, шуны язып, кул куеп бирәсез. Без сезне Кызыл армиядә калдырып, полковник дәрәҗәсе ала торган урынга күчерәбез. Кая инде ул? Иркутский каласына, Кызыл казармаларга, полк командиры урыны. Каласы да шәп, дәрәҗәсе дә югары, полк командиры. Мин ул дәрәҗәдә 41 елда булган идем инде. Мине Брест крепостен яклап күрсәткән батырлыгым өчен һәм сатлы генерал Власов армиясенә язылмаган өчен Кызыл армия сафында калдырдылар. Шулай дисез инде. Шулай дим. Сез 1945 елның 23 майында Кызыл армия генштабы начальнигы армия генералы Антонов белән генштаб бинасында очрашкансыз. Генерал белән нәрсә турында сөйләштегез? Мин генерал Антоновны белмим, чөнки күргәнем юк. Минем аңа ни катнашым бар? Антонов та сездә, икегез дә татарлар. Ул генерал Антонов татармыни? Татар? Белмәгәнмен. Аның генштаб начальнигы икәнен, татар икәнен белсәм, менә монда интегеп хезмәт иткән булыр идемме? Эт кебек. Әллә кайчан Иркутскка түгел, Мәскәүгә полк командиры булып күчкән булыр идем. Рәхмәт сезгә. Әйттегез Антонов турында. Бүген үк генштабка аның исеменә хат язып салам. Ул анда юк инде. Төшерделәр аны. Кая куйдылар? Атмаганнардыр бит. Кавказ артына хәрби округ командующий ярдәмчесе итеп Мәскәүдән озаттылар аны. Нәк түбән төште ул. Ул чыннан да татармы? Татар инде, татар. Тик керәшен. Демәк, сез аны белмисез инде. Кызганычка каршы белмим шул. Шулаймы?
Шулай. Дәшмичә байтак утырдылар. Гаврилов тамагын кырды да сорады. Әйдә, мин биргән сорауга син чын татар егете булып җавап биреп карады. Мин алда нәрсә көтә? Минем язмыш сезнең кулда бит хәзер. Сезне ике юлның берсе көтә. Беренчесе, Антонов ярдәм иткәнне танысагыз, сезгә хәрби карьера ачыла. Полковникка кадәр гарантия. Танымыйсыз икән, гражданка, иң начары, утыртулар да мөмкин. Белмим мин Антоновны. Таныш түгел мин аның белән. Мин кем дә ул кем? Сез Гаврилов Петр Клыпа дигән кешене беләсезме? Петр Клыпа? Әйе? Беләм, нигә белмәскә. Бул малай Брестта полк ул иде. Сезнең полктамы? Юк, бездә түгел. Сугыш башланганчы мин аны күрше полкта күргәли идем. Бергә сугыштык Брестта. Бик кыю, башсыз, батыр малай иде. Нигә сорыйсыз? Төрмәдә ул урлашкан ишем. Сорап алганда шул биргән күрсәтмәләр бездә, НКВДда. Хәзер аңа 19 яшь. Брест крепостында кызылармеецларны, кичи командирларын бергә туплап, бик оста сугышкан майор Гаврилов турында ул Петр Клыпа бик тә кызыклы һәм кыйммәтле мәгълүматлар биргән. Син ул майор Гаврилов? Петр Клыпа булгач, мин ул майор Гаврилов, иптәш подполковник. Сездән сорап алырга мине монда махсус җибәрделәр. Петр Клыпа күрсәткәннәр сезгә ярдәм итәчәк. Брест крепостында шул кадәр каты сугышкан майорга кемнең генә кулы күтәрелер икән? Менә шулай язсагыз, рәхмәт сезгә. Ярар инде. Мине гафу итегез. Петр Михайлович, сез чын батыр бит. Тик сине армияда калдырмаячаклар. Монысы көн кебек ачык. Мин сезнең белән сөйләшү турында рапорт язганда, аңа инде 47 яшь, хезмәтенә выслугысы, әсирлекне санамаганда да 25 елдан артып киткән язармын. Пенсия тиш аңарга дип нәтиҗә ясармын. Рәхмәт сезгә. Мин сездән мондый мәрхәмәт көтмәгән идем. Татар егетләре бит без, Петр Михайлович. Егермеш көннән майор Гавриловны гражданкага запаска озаттылар. Галимуллин чыннан да шәп татар егете булып чыкты. Запаска озатылган Совет армиясе майорына 912 сум пенсия билгеләделәр. Фин сугышында алган Кызыл Йолдыз ордены белән Брест утында югалткан парт билетыңна кире кайтармадылар. Демобилизацияләнгән майор Гаврилов Казан каласыннан 30 чакрымнар ераклыкта урнашкан туган авылы Әлбәдәнгә кайтып төште. Авылда әнисенең йорты иске, яртылаш җиргә сеңгән бер алачык иде. Җир идән. Гаврилов Брест крепостында юкка чыккан хатынын да, 1901 елда туган улын да таба алмады. Тайшетта ире ватан сугышыннан кайтмаган 1919 елда туган Мария Григорьевна дигән тол хатынга өйләнде. Ул хатынның 6 яшьлек кызы да булган. Кайтуына 3 көн узгач, район үзәге Питрәшкә
жаяулап шықты да, юл оңайы бір йük машинасына туры китереп, Казанга китте. Исәбе демобилизацияланган майор буларак Казаннан фатир алу иде. Шул фатир дип Казан, Әлбәдән арасын 2 айдан артык таптады. Өлкә хәрби комиссары мөрәҗәгать язып, аны югары совет рәисе Динмөхәммәтовка кертте. Аның фатир бирүендә комиссарның шиге юк иде. Сыналганы сул. Динмөхәммәтов утырган урыннан да тормады. Тынык кына битараф тавыш белән сорады. Сез 41дә немецка сир төшкән майор Гавриловмы? Немецлар мине аңсыз хәлдә сир иттеләр. Син сатлык җан, Гитлерга хезмәт иткәнсең. 4 елга якын. Гитлердан сора фатир. Сиңа Казанда фатир юк һәм булмаячак. Вон! Ниндер скамьяда сәгатьтән артык утырды Гаврилов. Башында бер генә дә уй юк. Тик башы бик каты чыңлы иде. Ул елларда Гавриловның күргәннәрен, михнәтләрен сөйләп тә, язып та аңлатырлык түгел. Байтак еллар узгач, Петр Михайловичтан сораганнар. Петя абый, шул кимсетелгән елларда иң авыры кайсы булды? Динмөхәммәтовның кабинетыннан куып чыгарганымы? Юк, ул түгел. Динмөхәммәтов башсыз бер дурак иде бит ул. Иң авыры минем өчен менә нәрсә булды. 48нче елда әнинең землянкасында яшәдек без 4 Мин колхозда үгез җигеп, битрәчкә иген ташыйм, киндер капчыкларда. Игә яисә правление кирип чыкканчы берничә капчык пичак белән ярылган була. 11 яшьлек малайлар шинде. Җир тулы орлык. Сугыштан кайтмаган әтиләренең өчен миннән алалар. Еракта китмәгәннәр. Сатлык җан, Гитлер ите, Гитлер халуй дип кычкыралар. Шуннан авылдан чыгып киттегезме? Малайларга үпкәләп китмәдем мин. Битрәчтән военком колхоз рәисенә шалтыраткан. Бүген үк, хәзер үк Гаврилов авылдан чыгып китсен. Югыйсә бүген төнлә белән аны кулга алалар дип. Караңгы төшү белән җәяүләп чыгып киттек. Битрәчкә кирмәдек, туп-туры шәлегә. Аннан Казан тимер юл вокзалына. Фин сугышына кадәр Краснодарда хезмәт иткән идем. Шунда киттек. Башкача барыр урын юк иде. Краснодарга баргач, бик зур авырлыклар белән генә сельхозбанкка страховой агент булып урнаштым. 1950 елда җир алып, саманнан кирпич сугып, Гаврилов үзенә айрым ис ала башлый. Шул ук елның көзендә Әлбәдәннән 80 яшьлек әнисен үз янына алдыра. Әнисе килгәндә Петр Михайловичның иске гимнастерка, пычранып беткән чалбар кигән хәлендә кыек казып иргән чагы була. Әнисе улын кочаклап ала да: "Менә улым, мин менә монда Краснодар туфрагы булырга килдем инде. Иңне калай белән япкансың бит. Каян акча юнәттең? Безнең авылда сатучы Михаилның гына ие калай белән ябылган иде бит. Кайгырып, башыңны түбән иеп йөрмә улым. Горур тот башыңны. Минем кебек 80гә җитәрсең әле син. Безнең нәсел озак яши ул. Синең белән әле бөтен ил горурланачак ди." Гавриловның әнисе Александра Ефимовна Гаврилова 1951 елның март айында Краснодарда үлә. Мен 1956 елның көзе иде. Солдат шинеле, итеге, бүреге кигән Петр Гаврилов кино тамамлангач клубтан чыкты. Клуб баскычыннан төшеп, үй ягына атлый башлаган иде, фамилиясын әйтеп берәү туктатты. "Вы, Гаврилов,
Эш нәрсәдә? Сез миңа бик кирәк. Сез кем? Мин язучы. Сергей Сергеевич Смирнов булам. Мәскәү язучысы мин. Таныш булыйк. Сезнең белән минем танышасым килми. Хушыгыз. Сезгә дустыгыз генерал Антоновтан сәлам. Дустымнан? Генералдан? Антоновтан? Әйе. Генерал Антонов сезгә сәлам әйтте. Һәм кичкенә генә кагаз язды. Менә ул. Гаврилов электрлы амчыксына якынлашып, кагазны укыды. Анда: Петр, синең белән язучы Смирнов очрашып сөйләшергә тели. Кире барма, Петя. Синең дустың Алексей Антонов. 10 ноябрь 1956 елда язылган. Ничек тапты икән ул мине? Антонов яңадан киңеш тапты. Хәзер ул тагын зур начальник булды. Миңа сезнең белән очрашып, Брест крепосте оборонасы турында язарга киңәш бирде. Монда сезнең дус полковник Бредников яши икән. Антонов аңа шалтыратып, мине сезнең белән таныштырга кушты. Кино башланыр алдыннан полковник миңа сезне күрсәтте. Ни өчен минем турда язмакчы буласыз инде? Петр Михайлович, мин кунакхана йортында туктадым. Әйдәгез, шунда киттек. Яисә иртәгә иртүк килегез. Шунда сөйләрсез миңа Брест крепосте турында. Нигәндә барырга? Әйдә, миңа киттек. Мин үз йортым белән яшим. Хатыным да бик әйбәт кеше. Мин дә тырышсыз. Сөйләрмен барсында. Быел Мәскәүгә бардым мин, үзәк комитетка. Бик начар каршы алдылар. Мин сөйләгәннәрне билеп тыңламыйлар да, ышанмыйлар да, кычкырып көләләр генә. Әкият сөйлисең диләр. Эштә кешеләрнең вакытын алып, башка бимазалап йөрмәгез дип, бер инструктор хәтта куып чыгара язды. Шул кадәр гарланып чыгып киттем, ничек ташланмаганмындыр Мәскәү елгасына. Нишлим? Хатын белән кичкенә кыз бар. Шулар хакына калдым, суга сикермичә. Сугышканда кирәк идек. Хәзер бәябез сукыр бер тиндә тормый. Шулай булып бетәсен белгән булсам, барып та тормас идем Мәскәүгә. Минем инде хәзер яшисем дә килми. Бу турда башка бер кемгә дә сөйләмәм дигән идем. Инде менә Алексей Иннокентьевич үтенә сезгә сөйләргә. Әйдә, киттек безгә. Хатын мин кайтмый торгач, кая кергә белмидер инде. Әйдә. Икенче көнне язучы Сергей Сергеевич Смирнов Гавриловларга күченде. Һәм аларда 8 көн яшәде. Майор Гаврилов белән атаклы язучы көн-төн дигәндәй Брест крепосте хакында сөйләштеләр. Сергей Сергеевич Смирновны Мәскәүгә затканда Гаврилов әйтә: "Я, атыгыз мине, я аклагыз. Башка чыдара мәлем калмады. Миңа хәзер монда яшәү әсирлектән дә авыр." Язучы Сергей Смирнов Брест крепостен яклаучыларның искиткеч батырлыкларын бөтен илгә җиткерә. Партия үзәк комитетына кадәр бара. Шуның нәтиҗәсендә 1956 елның апрелендә Гавриловны Мәскәүгә чакыртып алалар. Аның күрсәткән батырлыкларына ниһаять ышаналар. Шул елның җәендә беренче тапкыр ул Брест крепостендә була. Аны яклап сугышкан ветераннарның беренче очрашуында катнаша. Бу очрашуны язучы Сергей Сергеевич Смирнов оештыра. Очрашу вакытында Петр Михайлович янына бер хатын килә. Петр Михайлович, сез белмисезме әллә? Хатыныгыз Екатерина исән бит? Гаврилов агарып чыга. Кая ул? Моннан 60 якын ераклыкта инвалидлар йортында. Аягына басып йөри алмый ул. Шул көнне Гаврилов машина алып, теге хатын белән инвалидлар йортына китә. Екатерина Григорьевна яткан бүлмәгә башта хатын үзе генә керә. Катя, йокламыйсыңмы? Юк, йокламыйм. Тыңладым. Петя Брестта исән икән. Күрәсең киләме? Әлбәттә. Тик ул килер микән соң?
Шул чак Петр Михайлович килеп керә. Кочаклашу, елашу. Гавриловның улы да исән, һәм ул хәрби хезмәттә икән. Николай Гаврилов 1943-44 елларда партизан булган. Петр Михайлович авыру хатынын калдырып китә алмый. Аны үзе белән Краснодарга алып кайта. Икенче хатыны Мария аларны ачык йөз белән каршы ала. Рәхимсез сугыш, кырыс тормыш тарафыннан имгәтелгән 3 кеше, 2 бала бер гаиләгә җыйналып дөнья көтә башлыйлар. Тик Екатерина Григорьевнаның гомере озын булмый. Ул 1956 елның декабрендә Новороссийск госпиталендә үлә. Шул шәһәрдә күмелә. 1957 елда Брест батыры, Татарстан улы майор Гаврилов Петр Михайловичка Советлар Союзы геройы исем бирелә. Әнисенең әйткәне дөрескә чыга. 1945 елгы җиңүгә 30 ел тулганда, 1975 елның майында Гаврилов белән үзәк телевидениедә очрашу тапшыралар. Диктор Гавриловтан Брест крепосте өчен айдан артык барган сугышларын сөйләткәч, нәтиҗә ясап булай ди. Тик урыс милләтеннән булган батыр гына Брест крепосте оборонасын оештырала. Концлагерь тамакларын үтеп, хәрби антка тугры булып калалар. Дикторның бу сүзләренә Гаврилов әкрен генә: "Я не русский. Я татарин". Что? Что вы сказали? Я вас не понял. Я не русский. Я татарин. Шуннан соң Гавриловны башкача үзәк телевидениегә көтмиләр. Аның белән очрашуларны бөтенләй туктаталар. 1979 елның гыйнварында Советлар Союзы герое Петр Михайлович Гаврилов 79 яшендә вафат була. Үзенең Советлар Союзы югары советына язган үтенече буенча аны Брест крепостендә һәлак булган солдатлар янында җирләделәр. Сез язучы Зәки Зәйнуллин әсәре буенча эшләнгән «Майор Гаврилов» дигән моноспектакль тыңладыгыз. Аны Россиянең халык артисты Әсфәр Шакиров башкарды. Моноспектакль режиссер Рамил Хидиятулла, тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина һәм мөхәррир Рөстәм Акъегет тарафыннан әзерләнгән. Программа Татарстан Республикасының Татмедиа гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән эфирга чыкты.